Башкортостанга Әхмәт ибн Фадландың кулъязмаларының күсермәләре кайтарыла. Ул Евразия күсмә халыклары цивилизация музеенда һакланасак. Һаумыгыз, эфирда интервью студиялы Гөлсемә Иштанова һәм безнең программабызның кунагы Рәсәй Фәннәр академияһы Өфе фәнни тикшеренү үзәгенең Тарих, тел һәм әдәбият институтының бүлек итәкчесе Илнур Бүләков. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Илнур Илдәсович, шундай сәяхәттән йөреп кайттыгыз. Бuna тарихи китапты, тарихи кулъязманы үз кулларыгыз белән тотып караныгыз. Тәэсираттар нинди? Әлбәттә, ул безнең нисектер әдерәк көтелмәгән вакыйга булды. Чөнки безгә шундай максат куелган иде. Данир Әхмәдиевич тарафынан ошо музейга, буласак музейга Ибн Фадландың нөсхәһенең копияһын алып кайтсак бик шәп булыр иде дигән фикер белдергәне бер заман. Шуннан һуң без Ирандагы дусларыбыз белән бәйләнешкә кергәнек, менә шулай безгә барып кумарткалар белән эшләргә кирәк. Бик шәп булыр иде Ибн Фадландың кумарткаһы менән күрһәк, беренесе китеп аны өйрәнһәк дигән һәмәгәрәк итеп әйтеп карагайнык инде. Күп тә тормый, бер-ике көн үттеме, юкмы, бәйләнешкә кирдек Мәшһәд библиотекаһы менән килегез, алар һезгә электрон күсермәһен һезгә бирергә әзерләр дип дигән яңалык сакыру белдерделәр инде. Күп тә тормый, безне финансланулар Иранга ебәрделәр һәм дә барып, Мәшһәдкә барып, үз кулыбызга тоту мөмкинлегенә ия булдык. Әйтергә кирәк, алар ул бернинди дә кумартканы, үзләрендә һакланган кумартканы, язма кумарткаларда беркемгә лә бернинди дә тикшерүченең исеменә лә карап тормаенса, аның вазифаларына ла карап тормаенса, беркемгә лә кулына бирмәйләр. Әмма безгә менә дуслык йөзеннән, Рәсәйгә ихтирам йөзеннән улар безгә килтереп сыгардылар ул кумартканы. 1920 еллардагы кулъязма шулай бит. 922 елда. 922 елда, әйе. 1000 ел элекке язма кумартканы безгә бирделәр. Кулга тоттырдылар, мөмкинлеге ия булды. Һәрбер битен асып, карап, укырга насип булды. Бuna әле укып карарга насип булды дигез. Ундагы язмалар, бuna без әле тарих китаптарынан өйрәнгән, әдәбият китаптарынан өйрәнгән язмалар белән тулгынса тап киләме ул? Менә шул яһәттән дә ул безгә кызыклы ла, чөнки аны тәүге тапкыр 20нче буат башында тәүге сирегендә генә тапкандар бит инде Мәшһәд калаһында фәнни әйләнешкә кергәндәр, ләкин уны бер генә тапкыр менә фотокопияһын гына өйрәнеп, шуннан алып төрле тикшеренүләр апаргандар, төрлесе уны өйрәнгәндәр, тәрҗемә лә иткәндәр. Ләкин шуннан шул вакыттан алып 100 ел вакыт үткән. Уның төп нөсхәһен берәү дә күргәне юк. Менә шул максаттан да ул безгә кызыклы иде. Уны яңынан укып карарга кирәк, өйрәнергә кирәк. Булган быга тиклем бәлки җитешсезлектәр булса тәрҗемәләрдә, уларды бөтереп дигәндә яңысы матурлап укырга, өйрәнергә дигән максат куелган иде. Һәм был максатка өлгәшер өчен ниһаять Башкортостанга электрон версияһы тапшырылды. Әйе, күсермәһе килде, менә алып килдек. Ул Евразия күсмә халыклары музеенда һакланырга тиеш. Ни өчен? Чөнки был музей билдәле булуынса, ошо зур дала киңлектәрендә айрым бер цивилизация булып торган, күсмә халыкларының цивилизацияһы булып торган музей булып тора. Унда тик башкортлар гына тарихы түгел, унда бөтен касандыр күсмә цивилизацияга менә бәйле булган халыкларның тарихы ла сагаласак. Һәм дә шул вакытта әлбәттә төп урында башкортлар тарихы билдәләсәк. Чөнки башкортлар да ниндәйдер кимәлдә ярым күсмә тормыш дип әйтәбезме, хәзергәсә фәнни кимәлдә әйткәндә инде ярым күсмә тормыш алып баргандар, һәм улар да шул цивилизацияның бер өлеше булып торган. Һәм дә шуңа күрә лә башкортлар турында иң тәүге бай мәгълүматларны күрһәткән ошо Ибн Фадландың язмалары ла әлбәттә шул музейда урын алырга тиешле. Электрон версияһын, электрон копияһын алдык дигән, димәк, кулга тотып карай алмаячакбыз без аны. Юк, шулай да оригинал версияны әлбәттә тотып булмаячак. Әмма ләкин безнең пландарда уның репликаһын эшләү күз уңында тотыла. Икенче төрле әйткәндә, ябай халык уны ысын оригинал копияһынан айыра алмаслык итеп кимәлдә репликаһын эшләргә бурыслыбыз. Һәм шул репликаны музейда халык алдына халып, менә күрһәтергә дигән бурыс тора. Бик яхшы. Бына бу Мәшһәд калаһындагы үзәк китапхананың фондында тагы нинди кызыклы кулъязмалар һезнең игътибарыгызга җәлеп итте? Иран белгечләре әйтүенсә, ул Мәшһәд калаһындагы язма кумарткалар үзәге, ул Ирандагы иң бай язма кумарткалар үзәге булып тора. Чөнки уның фондында 40 меңдән ашу
кулъязмалар хаклана. Һәм 1 миллиондан ашу басма китаптар хаклана. Уларда әле өйрәнәһе бар. Шуның өчен анда без уйлайбыз, башкортларга ла кагылышлы һәм ошо күсмә халыклар цивилизацияларына кагылышлы мәгълүматлар әле бик күптер дип. Һәм дә шуга уны киләсәктә өйрәнергә кирәк, яңадан барып тикшерергә кирәк дигән уйда торабыз. Бына был кулъязмадан башка тагыла нинди борынгы кумарткаларны үз кулларыгыз белән татып карарга насип булды. Дустана мөнәсәбәт булды тинегез һәзгә бәлки тагыла рөхсәт иткәндәрдер. Әйе, менә мәсәлән, без анда Мәшһәд калаһында булганда, ул язма кумарткалар үзәге зур бер китапхананың бүлегенә булып тора. Унда шулай ук борынгы Коръән музее бар. Унда иһә дөньялагы язма Коръәндән иң борынгы варианты хаклана. Ул һиҗри ел буенча тәүге 100 елга туры килә инде, һиҗри ел буенча, милади ел буенча инде ул 8нче буатка туры килә. Икенче төрле әйткәндә, шул язма Коръәндән иң борынгы варианты шул калала хаклана һәм дә уны күрергә безгә насип булды. Әйтегез әле, бына был хәзер Евразия күсмә цивилизацияләре музеенда күрергә була тинегез, әмма Евразия музее ул әле генә әзер түгел. Шулай булгач, тагы бер ничә елдан гына безгә уны күрергә насип була. Юк, безнең башлык тарафынан Радиф Фәрит улы Хәбиров планлаштырган бит быел яйгелек музейның визит центр комплексын төзү дигән максат куйды бит инде, һәм ул уже төзелеп бетү өстендә тора бит инде, һәм дә яйгелек аны асырга самалайбыз. Һәм шул мәлгә бәлки килеп сыкха, өлгөрһәк дигәндәй, ошо кумартканың репликаһын куярга әзербез. Был визит үзәктә тагы нинди кумарткалар карарга мөмкин булыр? Менә яңарак кына яңалыктарда ла әйтеп киттеләр бит инде, мәсәлән, шул ук Турахандың хәрби амуниция дип әйтәйек, киемен дә әзерләп эшләп сыгардылар бит инде. Мәсәлән, шуны күрергә мөмкин буласак, һәм дә башка бәлки язма кумарткаларда урын аласак, башкортларга һәм якын тирәләге күсмә халыктар булып исәпләнгән башка халыкларның тарихына ла бәйле бай мәгълүматлар, материалдар урын алыр дип өметләнәбез. Илнур Илдусович, һез бына Ирандагы галимдар менән сынапта дусларча мөнәсәбәт, йылы мөнәсәбәттәр тинегез. Нинди дә булса килешүләр, киләһе алдагы тормышка пландар корылдымы? Бәлки тагыла ниндидер киңрәк тикшеренүләр алып бару мөмкинлеге бардыр. Әйтә башлагайным инде, без Иранда булганда төп үз калала эшләнек. Ул үз калала һәр беренең үзенең кулъязмалар үзәге булдырылган. Мәсәлән, шул ук Мәшһәд калаһында төрле тематикалы иң бай язма кумарткалар үзәге бар дип әйттем бит инде. Унан башка Теһран калаһында язма кумарткалар үзәге, Нури исемле язма кумарткалар үзәге бар. Шулай ук Ком калаһында шәхси библиотекала тагыла язма кумарткалар үзәге бар. Һәр берендә без булдык, һәр берендә етәкчелек менән осраштык, улар менән һөйләштек, һәм һәр береһе Рәсәй менән, Башкортстан менән ныклы фәнни килешү төзергә әзерлеген белдерделәр. Бәлки Алла бирһә дип әйтәйек, шунда килешүләр төзелер дип уйлайм, Алла бирһә, һәм дә киңрәк итеп фәнни эзләнүләр эшләренә тотынырга мөмкинчелек туур дип уйлайм. Был килешүләрдән Башкортстан өчен файдаһы, Башкортстан фәне өчен файдаһы нимәләр булырга тиеш? Файдаһын без шунда күрәбез инде. Иран бүтән мусулман дәүләтләре дип әйтәйек, мусулман көнсыгышы дәүләтләренең язма кумарткаларын үзләрендә тупларга, уларның күсермәһен булдырырга барлык көстәрен халган. Һәм дә менә шулай ук әлеге Теһрандагы язма кумарткалар үзәге, Нури язма кумарткалар үзәге, уларның тәүге максаты булып Һиндстанда хакланып калган мусулман кардәшләренең язмаларын микрофильмлауга юнәлткәндәр. Һәм дә мәсәлән, без Һиндстанга барып йөри алмайбыз инде ураган һайын дигәндәй. Һәм монда менә еңелрәк дип әйтәм, Иранга барып, улар шул ук язмаларны унда өйрәнү мөмкинчелеге бар. Һәм дә улар үзләренең технологияларын, үзләренең методтарын, реставрациялау методикаларын булдыргандар. Улар шул методтар, технологиялар белән безнең менән дә бүлешергә мөмкинчелекләре бар. Шундай тәкъдимнәрен әйтеп җиткерделәр. Бик кызыклы сынапта тәкъдимдәр. Әйтегез әле, бuna килешү һәр вакыт ике яклы эшләр. Димәк, без дә нимә менәндер кызыктырырга тиешбез. Башкортстанда нимә кызык Иран галимдары өчен? Без менә унда булганда
галимдары өсендә, урындагы студентлар өсендә берничә лекция укып кайттык. Мәсәлән, минем менән бергә йөреп кайтты безнең институт хезмәткәре Әхәт Гобәй улы Салихов. Ул безнең институтта хакланган язма кумырткалар турында лекция укып ишеттерде. Әлбәттә, ул студентлар өсендә, фән өлкәһеннән булган кешеләр өсендә, галимдар өсендә иранлылар өчен бик кызыклы лекция булды һәм бик күп кенә һораулар бирделәр. Мәсәлән, шул ук язма кумырткалар үзәгенең җитәкчеләре лә үзләренең кызыксынуларын белдерде. Һезнең касангы осордагы язмалар хаклана, нинди графикала, фарсы телендә язылган кумырткалар бармы, улар ни турында дигән бик күп шундай төрле һораулар бирделәр. Кызыксыну булды, димәк. Кызыксыну тудырды, әлбәттә. Һәм дә менә шундай тәкъдимнәре булды. Мәсәлән, Теһран калаһындагы язма кумырткалар үзәгеннән без үзебезнең аппаратура, техника менән килеп, һездә шул кумырткаларды күсермәһен эшләй алабыз һәм дә интернетка һалып, дөньяга аны тарату мөмкинлегенә иябез инде. Һәм ул ике яклы килешүгә нигезләнгән. Һезнең яктан менә кумырткалар, ә безнең яктан уларны цифровизациялау максат булып тора дип әйтә инде. Икенче төрле әйткәндә, бер-беребезгә, нисек әйтәм, безвозмездный ярдәм, бушлы ярдәм дигәндә бит инде ике яклы менә шундай. Ике ягысында уңайлы, файдалы эш инде. Артабан да ошо эшегездә һезгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Рәсәй Фәннәр академияһы Өфе фәнни тикшеренү үзәгенең Тарих, тел һәм әдәбият институтының бүлек мөдире Илнур Бүләков менән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.